Вакытның һәр минутыннан нәтиҗәле файдаланырга кирәк дип каршы алды безне Агролак җаваплылыгы шикләнгән ширкәте директоры Фәрит Фарук улы Глайский. 60 метр uzunlukta ашлык саклау склады төзү күздә тотыла инде. Изделиялар сатып алмыйбыз. Әгәр изделиялар сатып алсак, складта ул 3-4 кыйммәткә төшә. Металлопрокатны сатып алабыз. Әзер изделияларны үзебез наша площадкада үзебез ясыйбыз. Тәҗрибәле җитәкче иртә таңнан кичкә кадәр колхоз биләмәләрендә йөри. Башкарыласы эш фронтын билгели, аларның үтәлеш сыйфатын тикшерә. Шуның эчендә эш оешкан төстә җайлы бара. Трактор белән 230 ат кишле, 250 ат кишле трактор белән агрегатлардан инде. Аның эшләү, чәчү киңлеге 6 метр. 6 метр бер үк вакытта бу үзе белән өстендә йөртә инде 4,5 бункерлы ашлама эчендә, әзер семена эчендә бункер белән эшли. Бер үк вакытта внесение алып бара, бер үк вакытта алдан менә аның кадрларын күрәсез, культивация ясап бара. Бик яхшы чәчү комплексы дип әйтәсе килә моны. Бу бер үк вакытта 4 сантиметрга семенаны, ә семена астына уже семенаның тамырлары чыгып, питание алсын өчен ашламаны токовый смесне салып бара. 800 гектар безнең бөртекле культуралар инде шушында үткәргән 700 гектар көзге, арыш, һәм будай. Монда кергән безнең 100 гектар менә быел беренче мәртәбә тырышып барадык инде көнбагышка 100 гектар. И шушында безнең кергән 150 гектар без ел сайын урлап калабыз инде кукуруз. Үзебезнең газовый сушилка булгач киптереп, госвладыска китереп, борарга салына. Бетердек Аллага шөкер, беренче класслар сенаж бетте. Икенче корыныбыз менә 1400 силос кредитын кайландырган сенаж массалдары, икенче 2600 тонна әзер сенаж массасы бар. Название 3500 тонна, 500 тонна бел күбрәк. Булып чыкты. Бу көндә безнең тагыннары өстәмә 3 болыныбыз бар. Берсе менә Анда кириште 100 гектар укымысы чалып бетергән яңгырлар булу аркасында гына җыелып торабыз. И тагын Саучанда булмабыз бар, и Ясори. Җәнгә кирип китте инде. Погодалар уйнап бара бугай. Аллаһның мисале әзерләгән истинчәнез бар. Моннан бишән әзерләп, байларга өләшеп, каналларга, суя саучыларга, озак баручыларга премия бирәләр өчен. Алда шул хезмәтебез турында булып башлаганбыз. Но погодалар булса, ятта бер сенсация булса, укырга инде көзгә арыш белән көзгә будайны җыярга, уларга чүгезеп торабыз. Сезнең районда техникалар күп бит инде, охрана бармы? Ничек саклана? Безнең ферма территориясы 1470 метр кыймалап алынган. Анда 24 камера эшләп утыра безнең бу көндә онлайн режимда любой вакытта телефонда кирип карый. Җитәкче эшчеләргә күрсәтмәләр бирде дә янәдән каядыр юл тотты. Адым сайын сөенеп, Аллаһка шөкер дип йөрүче Фәрит Фарук улына һәм хуҗалыкта хезмәт куючыларга алга таба да зур уңышларга ирешүләрен теләп каласы килә.